Пенза өлкәсе Кузнецк шәһәрендә гомер кичерүче Рамазановлар гаиләсендә апрель айында бердән 2 тантана. Ул да булса 8 апрель көнне үзенең матур туган көнен гаилә башлыгы Гаяз Аббасович, бүген 18 апрель көнне татлы балалары, матур кызлары Фатыма Гаяз кызы да туган көнен каршылый. Ике бәйрәмне берләштереп, якыннары аларга матур концерт иртәсе оештырырга булганнар. Гаиләләре, яраткан тормыш иптәше һәм әнкәсе Гүзәл Әнвәровна, кызы һәм сеңлесе Лилия аларга иң матур теләкләрен җиткереп, көчеп аласылары килә. 10 ел элек безне Аллаһ Тәгалә бергә очраттырып, матур гаилә корырга ярдәм итте. Олы бәхетебез булып, бер артлы 2 татлы алмаларыбыз, сөекле кызларыбыз туды. Бүген инде Фатымабызга 9 яшь. Бу котлау икегезгә юлланганга, икегезне дә гаиләдә кыйммәте турында сөйләп китәсе килә. Тормыш иптәшем Гаяз гаилә исемле корабны тормыш диңгезенә чыгарганда олы хыяллар белән янды. Ул хыялларда бер-беребезне яратып, олы хөрмәт белән бер-беребезгә карап, балаларыбызга сөенеп яшәрбез дигән идек. Шөкер Аллага, алар чынга ашты. Әмма аларны чынга ашырыр өчен күп көчне куярга туры килде. Чөнки мәхәббәт ул бакчада үстергән иң гүзәл чәчкә сыман күп игътибар үзенә таләп итә. Хөрмәте дә вакытлы, кыйммәтләп, кадерләп яшәве чак булырга тиеш. Айрыша бүген Гаязның әйбәт әти була алуын әйтәсе килә. Моны күреп, татлы кызларыбыз да тәүфыйклы булып үсәләр. Фатымабыз тыйнак һәм сабыр. Укуында үз көчен куеп, безне тик шатландырып, төрле чараларда актив катнашып укып килә. Шуңа да без анарга сокланып, бәхетебезгә туган балабыз дип әйтәбез. Кадерле тормыш иптәшем, яраткан әткәем, сөекле кызым һәм сеңлем, рөхсәт итегез икегезне дә матур туган көннәрегез белән котларга. Алда да шушы яз фасылы кояшы сыман ягымлы һәм назлы булып гомер кичерсәгез иде. Иң мөһиме, Аллаһ Тәгалә саулыктан айырмасын. Калганын бергә булсак без булдырачакбыз. Апрель айы гаиләбездә икеләтә бәйрәмле. Шуңа айырым сайлыйбыз котлау өчен бәйләмне. Ягымлы елмаеп көлә, әткәсенә охшаган. Фатымабыз бәхет өчен гаиләдә өлкән туган. Икегезне бергә бүген котлап китергә булдык. Тантаналар хөрмәтенә олы шатлыкка тулдык. Я бер Раббым, иремә бир олы сабырлык, саулык, гаиләсе өчен бөркет булсын, һәр чак саклый алырлык. Фатымабыз, күз нурыбыз, үз син тәүфыйклы булып, яшә алда гомереңдә бәхет, шатлыкка тулып. Хөрмәтле Рамазановлар гаиләсе, 2 тантананы бергә үреп, матур җырга төрәбез. Кабул итеп алыгыз. Sağışlanma doğan günündə yıllarım ussa da, көңілің туса да, шатлықта өтсін сенің бүгінгі туған күнің. Yıllarım ussa da, көңілің туса да, шатлықта өтсін сенің бүгінгі туған күнің. Бұл дүнияның матурлығын көрсең, яшәү бирелә бит бергәннән. Сине хөрмәт итеп бүген бездә тәбриклибез туган көнеңдә. Тәбриклибез туган көнеңдә. Yıllarım ussa da, көңелләрең туса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Yıllarım ussa da, көңелләрең туса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең.
Aldağı yoktu ömründe, aldağı yoktu ömründe. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şadlıkta ötsün senin bugünkü doğan günü. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şadlıkta ötsün senin bugünkü doğan günü. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şadlıkta ötsün senin bugünkü doğan günü. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şadlıkta ötsün senin bugünkü doğan günü. Şadlıkta ötsün senin bugünkü doğan günü. Ramazановлар гаилесин яраткан уллары Гаяз Аббас улын һәм сөекле оныкларын Фатыма Гаяз кызын бер айда булып үткән матур туган көн бәйрәмнәре белән бүген шулай ук әнисе һәм әбисе Мәвлүдә апа, әтисе һәм бабасы Аббас абый, апалары Мәдинә котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ягымлы яз җилләре безнең гаилә тарафына аеруча назлы булып чыктылар. Bir ay içinde 2 yakın kişimiz doğan günlerin karşılıyorlar. Bu dünyaya tudurgan ulubuz Gayazga kichkineden ok ulu ümitler bağlap yoqti kileşek yoradık. Ul sınatmadı. Birgen terbiye bizge top tidirmişe, koygan küçübizni boşka jibermişe, bik motor bu turmuş boyunca atlap kile. Күркәм гаиләсен булдырып, bu dünyaya 2 tatlı balaların, сөекле kızların tudurdular. Şükür Allah'a. Bugün karab alarga sıklanabız da, şatlanabız da. Elek balalarını üstürgende, ıgı-zıgı vaqtında belki alarga ihtibar da artık bire almaganbızdır. Әміне ынıklar üskende, Allah'a şükür, her umuşları, her kazanışlarına şatlanıp yaşarga mümkünligimiz var. Fatimabız, ul bizning zor söyünüşübüz. Her gün şaltıratıp halimizni bilişe, her yol günleri kilirge aşkınıp durar. Onun yağımlı yüreği, жылы көңілі de yaz fasılından күшкен сыман. Motor күзләре белән сирпеп bir карый да, бар кайгыларын, bütün борчуларын артта калгандай була. Bugün 2 сөекле балакайларыбызга да кулларны югары күтәреп bir Алладан саулык сорыйбыз. Я Худайым, бар дошманнан арала. Her başлаган эшләрендә уңышны насыйп ит. Шын дуслар гына яннарында булсыннар. Bir нинди сагыш җилләре бул балаларга кагылмасын. Бирең улым, бирең онык, икең дә бик кадерле. Икегез дә тигез үзе ата-ана бәгырне. Bir карыйбыз бик охшашлар, икенчеләп юк сыман. Я бер Аллам, агылмасын ак юлларына томан. İkisini de fərishtələr saklap kına yürütsün. Ulu şatlıq, söyünüşkə ikisi de kümürsün. Бәхетле булыр өчен ул күп тырышлыклар кирәк. Тигез типсен, сагыш күрми һәр вакыт сезнең йөрәк. Онытмагыз, авылда ул әби бабай барлыгын. Якыннарсыз тормышларның юл узуы тарлыгын. Без сезгә тик таяныч һәм терәк булып торырбыз. Кайткан сайын кунакларга мул табыннар корырбыз. Улыма да, оныгыма юлладык изге теләк. Сайлаган җырыбыз да ул булсын сезгә зур бүләк. Хөрмәтле Гаяз Аббасович һәм Фатыма, икегезнең дә бәйрәмен ихластан котлыйбыз һәм бергәләп матур җырны тыңларга чакырабыз. Yaşagan sayın yaşarıp, yürekde
Гаяз Аббас улы Рамазановны 8 апрель көнне узган туган көне белән һәм яраткан оныгыбыз Фатыма Гаяз кызы Рамазанованы бүген каршылаган матур бәйрәме белән ихластан Бадам Шыннар гаиләсе. Кайнанасы һәм әбисе Мәрьям апа, кайнатасы һәм бабасы Әнвәр абый, Шурины һәм абыйсы Али, тормыш иптәше Равилә, балалары Марат һәм Ринат котлап шулай ук җылы теләкләрен җиткерәләр. 10 ел элек гаиләбезгә үз улыбыз сыман бик яраткан киявебез килеп керде. Кыз баланы ышанып башка гаиләгә чыгарып җибәрүе авыр булса да, гаязыбызга без курыкмыйча бирдек аны. Һәм ул ышанычыбызны аклады. 10 ел эчендә ул кода-кодагыйның тиешле тәрбия бирүен дәлилләп, үз гаиләсенә үзе хуҗа булып матур яшәп килә ала. Шөкер, күзләребез тимәсен. Кызыбыз һәм сеңлебезгә шын хатын-кыз бәхете татытып, алар бу дөньяга 2 сөекле кызларын тудырдылар. Сәгать уклары туктамы шул. Көн дә көн узып инде Фатымабызга да 9 яшь тулды. Татлы балабыз әти-әнисенә карап, аларның иң матур сыйфатларын гына күчереп үзенә яшәп килә. Укуында да сокланырлык нәтиҗәләргә ирешә. Актив булып төрле иҗади бәйрәмнәрдә катнаша. Үзенең активлыгы аркасында, аралашучанлыгы аркасында дусларының санын да туплады. Олылар белән дә, кешеләр белән дә сүз таба ул. Бүген икесен бергә ихластан котлысыбыз килә. Аяз күкләр аларның башчыларында гомердә кара төсле кайгы болытлары белән капланмасын. Уңышлары күләгәдәй юлларда әйдәп барсын. Кирәкле чакта безнең бар икәнен һәм һәр вакыт ярдәмгә килергә хәзер торуыбызны онытмый яшәгез. Кияү дибез, син ят түгел безгә. Үз улыбыз сыман кадерле. Улыбыздай җылы күңелле дә, бигрәкләр дә йомшак бәгырьле. Әти-әни диеп эндәшәсең, хатыныңны хөрмәт итәсең. Балабызның бәхетләрен күреп сөенгәнебезне инде беләсең. Үзегезнең дәвамыгыз булып тудырдыгыз татлы балалар, алар да бит үз эзләрен салып әкрен генә үсеп баралар. Яз айларын біз һәр еллар сайын бигрәкләр дә көтеп алабыз. Икегезне туган көннәр белән котлап, учлап бәхет салабыз. Ташсын, ашсын хыял максатыгыз, ирешегез көчләр куймыйча. Булмыш ул тигез генә узу, тормышларны тырышлык куймыйча. Оныгыбыз, татлы сабыебыз, сине дә без котлап китәбез. Белеп яшә, кирәк булса әгәр сиңа диеп җаннар бирәбез. Укуында уңышларын теләп, дусларыңның теләп чыннарын, бәйрәмеңдә юллыйбыз ихластан иң кадерле булган җырларын. Хөрмәтле Рамазановлар гаиләсе, бар теләкләрдә кабул булсын. Ихластан кушылып матур җырлар яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә, тик бәхеткә илтәр юллар бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Дулкынга каршы йөзәргә өйрәнәсең түзәргә, тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез
qanatni qoyirmasqa, yolg'ishib ayırmasqa, yıllar aşa izlep topqan baxtini yo'qotmasqa, tegarasin g'inir yumg'og'i, tegiz bo'lsin turmush yo'llari, bu jihonga tug'an har kishiga Xudoy baxt bersin ibora, tegarasin g'inir yumg'og'i, tegiz bo'lsin turmush yo'llari, bu dalmasın kishi yozmishlari, Xudoy baxt bersin ibora, bu jihonga